Сез мәктәп газетасы чыгарырга карар кылгансыз инде, әйеме? Әйе. Бу газетагыз нәрсә турында булыр икән? Ул безнең мәктәпнең нәрсә булган турында Вакыйгалар. әйе языла инде. Тагын анда нәрсәләр булырга тиеш, нинди рубрикалар булачак? Табышмаклар анда, фактлар, лайфхаклар. Син үзең Көмеш кыңгырау газетасын укыйм дидең бит инде, әйеме? Әйе. Сиңа кайсы рубрикалар ошый дидең әле син? Мәзәкләр, Сканворд дидең. сканвордлар, әйе. Әкиятләр, мәкаләләр. Син үзең тагын нәрсәләрдән кызыксынасың? Нинди түгәрәкләргә йөрисең? Араб телен Араб өйрәнәсең, әйеме? Әйе. Нинди фәннәрне яратып укыйсың? Труд. Хезмәт дәресен, әйеме? Әйе. Бик зур рәхмәт, әйеме?